Эшләүче пенсионерларга моңа кадәр индексацияләнмәгән түләүләр өчен компенсацияне эштән киткәннән соң барлык күләмдә капларга тиешләр. Компенсация түләү тәртибен пенсия фондында аңлаттылар. Добрый день. Эшләргәме, әле эшләүдән туктаргамы? Пенсия фондына шушы сорау белән шалтыратулар күп була. Эшләүләрен дәвам итүчеләр пенсияның индексацияләнү белән кызыксыналар. Кайбер оешмаларда өлкәннәр өстәмә акчасыз калмас өчен эштән китәргә гариза яза. Неофициально работаю, поэтому индексация начисляется. Если бы работала официально, то не было бы этой индексации. Эшләүче пенсионерларның пенсияләрен барыбер индексациялиләр, түләнмәгән барлык акчаны эштән киткәннән соң компенсациялиләр. Гамәлдәге законнар нигезендә пенсионер эшләгән чордагы барлык индексацияләрен исәпкә алып, хезмәт эшчәнлегенең кайсы вакытта туктатылуына карамастан тулысынча түләнә. Пенсионер эштән киткәннән соң 3 ай узгач пенсия күләме барлык эшләү вакытындагы индексация процентына карап арта. Гариза язарга кирәкми, ул автомат рәвештә билгеләнә. Эльвира Җамалетдинова, Диана Дасаева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.